Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе сезне зәңгәр экраннар каршына 10 февраль җомга көн чыгарылышын карарга дәшәбез. Атна информацион программасында хәбәрләр белән сезне мин Альмира Дәүләтова таныштырырмын. Безнең әлеге чыгарылышта агымдагы ай башында 2016 елгы шәнлеккә багышланган халык җыеннары тәмамланды. Республика күләмендә ел хатын-кызы һәм ел ир-аты конкурсы уздырыла. Олы Кибәш авылында яшәүче Әминә бигә 90 яшь. Бакча һәм мәктәп ашханәләренә сыйфатсыз продукция алмаска, коммуналь хезмәтләрне үз югарылыгында башкарырга, хуҗалыклардан сөт җыйганда нәрсәләргә игътибар итәргә, буларның барысы хакында да бер җыелышта киңәштеләр. Агымдагы атна барышында Саба район мәдәният йортында муниципаль район башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов җитәкчелегендә район активы белән зур киңәшмә булып узды. Анда бүгенге көндә хәл ителәсе иң тәҗил мәсьәләләр көн тәртибенә куелган иде. Алкоголь эчемлекләрне сатуны районда җайга сала алсак та, сатып алучылар арасында аны теләсә кайдан юнәлтергә җай табучылар бар. Шулай дип әйтергә тулы хакыбыз бар кебек. Мәсәлән, 2016 елда районда аракы сату 2015 ел белән чагыштырганда 79% кына булган. Бу елына 822 литр ким сатылган дигән сүз. Ялган аракы эчеп үлүчеләр дә булмады түгел. Теләсә кайдан аракы алып эчү әлбәттә ул җүнлегә итми. Башкарма комитетының икътисад мәсьәләләре буенча урынбасары Марат Ишниязов бу хакта бәйнә-бәйнә сөйләде һәм хәрәм кибетләрендә эшләүче кибетчеләргә дә үзенең катгый фикерләрен җиткерде. Киңәшмә эшендә райондагы балалар бакчалары, мәктәпләрдәге көндәлек эш турында махсус төшерелгән видеода күрсәтелде. Электр щитларының ачык торуы, подваллардагы тәртипсезлек турында күп сөйләшенсә дә, нәтиҗә ясарга һаман ашыкмыйлар әле. Мәктәп, балалар бакчасы ашханәләренә китерелгән азык-төлек, бәрәңге, ярма, шөгендер, кишер, суган, ит продуктлары сыйфатсыз булган очракта аларны кире бурыгыз, алмагыз, диде район башлыгы. Җитәкчелек алдында Саба һәм Шәмәрдән күп тармаклы производство берләшмәсе директорлары Илнур Хабибуллин һәм Нургаян Тимергалиевлар да чыгыш ясады. Алар үз коллективларының 2016 елда авыл җирлекләрендә мөһим эшләр башкаруы хакында сөйләп үттеләр. Районда эшмәкәрлек белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Бу җыелышка алар да чакырылган иде. Кеше бизнес белән шөгыльләнергә теләүчеләргә без һәр вакыт ярдәм итәргә әзер, диде Илнур Кыддусов. Энергосервис оешмасы җитәкчесе Азат Фәхретдинов та үз оешмаларының эшчәнлеге белән таныштырып үтте. Җыелышта катнашкан сөт җыючыларга да сөтне 21 сум 50 тиеннән ким җыймаска дигән таләп куелды. Агымдагы ай башында 2016 елгы шәнлеккә багышланган халык җыеннары тәмамланды. Аның иң соңгылары Саба һәм Шәмәрдән җирлегендә үтте. Көнкүрештә килеп туган проблемаларга битараф булмаган халык җитәкчелек белән очрашып сөйләшергә һәр вакыт теләп килә. Безнең чираттагы сюжет. Сабадагы җыен шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расих Хасановның узган 2016 елда башкарылган эшләргә гомуми хисабын тыңлаудан башланды. Районда эшләп килүче бюджет һәм социаль учреждениеләрне тоту, җирлектә төзекләндерү, яшелләндерү, экология саклау, төрле коммуникацияләр белән тәэмин итүдә шактый эшләр башкарылган. Аларның күпчелеге үзара салым акчалары хисабына эшләнде, ди Расих Хасанов. Җыенда эшмәкәрлек белән шөгыльләнүче крестьян фермер хуҗалыклары булдырып уңышлы эшләп килүче райондашларыбызга район башлыгы Рәис Миннеханов рәхмәт хаты белән акчалата премия тапшырды. Район буенча күпмедер үзгәрешләребез бар. Бу малый-средний бизнес буенча инде пыял авыллардан кайсы районнарда менә бик каты шөгыльләнделәр. Ул күбрәк кайда хуҗалыгы предприятиеләре бик каты таратылды. Безнең районда да бу хуҗалыгына түгел, бүтән төр җитештерүләрдә дә үзгәрешләребез итте. Инде размерлар шушы яңалыкка бирелгән эш урыннары булдырылганнарны үзенә искә алып китсәк ярар иде.
шундай предложение кергән, миңа хуплады. Эшмәкәрлек белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр бар, алардан дөрес файдалана белергә кирәк. Икенче көн тәртибе буенча Җиен шәһәр җирлеге участок вәкаләтлесе Илнар Нигъмәтҗанов чыгышы белән дәвам итте. Ул биредә хукук бозуларның һәм җинаятьчелекнең торышы белән таныштырды. Шулай ук экстремистлык, террорчылыкка каршы көрәш чаралары, мошенниклар хәрәкәте турында да мәгълүматлар җиткерде. Саба һәм Теләче районнары буенча янгын күзәтчелеге бүлегенең дознавателе Илдар Хуҗин 2016 елда булган янгыннар һәм аларның сәбәпләре хакында сөйләде. Алга таба килгән халыкның гозерләрен тыңлау, язмаша килгән сорауларга җаваплар бирү белән дәвам ителде. 2016 елда бирелгән сорауларның хәл ителешенә дә тукталды җитәкчеләр. Быелгы сорауларга килгәндә тиешле урынга юл тамгалары кую, тыкрыкларга асфальт җәйдерү, район үзәк хастаханәсендә физик мөмкинлеге шикләнгән балаларны кабул итүдә килеп туган проблемаларны ачыклауга, янмаган урам утларын кем төзекләндерергә тиеш дигән мәсьәләләргә тукталдылар. Һәр хуҗалыктан җыелучы 100 сум акчаның да нинди максатларда тотылуы белән кызыксынучылар табылды. Расих Мөбәрәк улы зиратларны төзекләндерү, анда ремонт эшләре алып бару, агачларны кистерү һәм башка төрле эшләргә сарыф ителүен ассызыклады. Район башлыгы һәр сорау буенча уйларга һәм мөмкин кадәресен тормышка ашыруны карарбыз дип вәгъдә итте. Шәмәрдән авыл җирлегендә дә халык җыены һәр елдагыча югары активлык белән үтте. Җирлек башлыгы Айдар Гәрәев 2016 елга эшчәнлеккә тулырак тукталып, барысына да тулы анализ ясады. Җитәкчеләр чыгышы тыңлангач, халык мөрәҗәгатенә тукталу булды. Шәмәрдән халкы күп төрле сорауларны хат формасында язып юллаган иде. Шәмәрдән участок хастаханәсендә аякка кию өчен бахиллыларның булмавы, мунчага ремонт таләп ителүе кебек мәсьәләләр бары тик берничәсе генә. Иртә таңнан Шәмәрдән урамнарын кардан чистарткан өчен торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләренә рәхмәт сүзләре дә яңгырады. Торак коммуналь хуҗалыгы һәм күп тармаклы җитештерү предприятиесе коллективы сабабызның матурлыгын, чисталыгын тәэмин итүчеләр. Елның кайсы фасылын гына алсаң да, алары гел хезмәттә. Шушы көннәрдә оешма узган елда башкарылган эшләргә хисап ясады. Сабада торак коммуналь хуҗалыгы 1956 елда барлыкка килә һәм шул вакыттан бирле бүгенгәчә ул үзенең тугры максатында кала. Халыкның тормыш көнкүрешендә ярдәмгә килүче мәнфәгатьләрен кайгыртучы, чисталыкны, матурлыкны, төзеклекне булдыручы. 2016 елда коллектив нәтиҗәле эшләгән. Шул хактан җитәкчесе Илнур Хәбибуллин, район башлыгы Рәис Миннеханов һәм башкарма комитет җитәкчелеге каршында хисап тотты. Торак коммуналь хуҗалыгы байлар сабасын һәм районыбызның 34 авылын су һәм җылылык белән тәэмин итә. Көнкүреш калдыкларыннан арындыра. Әйтик, 2016 елда коллектив тарафыннан 25176 кубометр чүп-чар юкка чыгарылган. Ел дәвамында 61455 сумлык хезмәт күрсәтеп, елны 725 сум табыш белән тәмамлаганнар. Башкарылган эшләргә килгәндә, Сабадагы зират агачларын ягу, ял итү урыннарын төзекләндерү һәм матурлау, юл билгеләре кую, Бигәнәй һәм Нырты авылларында фельдшер-акушерлык пунктлары территорияләрендә су турбалары, канализация коелары урнаштыру, агачлар утырту һәм башка күп төрле хезмәтләрне атап китәргә мөмкин. 2017 елга да эш аз түгел. Район халкын сыйфатлы эчә торган су, җылылык белән тәэмин итү, тирә-якны чисталыкта тоту һәм тагын исәбе булмаган күп сандагы эшне планлаштыра алар. Җыелыш барышында күп еллар дәвамында намус белән һәм нәтиҗәле эшләүче хезмәткәрләр җитәкчелек тарафыннан рәхмәт сүзләре кабул итеп тәбрикләнде. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов коллективның эшен югары бәяләп, агымдагы елда да көч куеп эшләүне бурыч итеп куйды. Билгеле булганча, һәр ел республика күләмендә ел хатын-кызы һәм ел ир-аты конкурсы уздырылып килә. Әлеге бәйгедә төрле өлкәдә хезмәт куючы, үз эшендә уңышларга ирешкән, һәр яктан үрнәк кешеләр катнаша. Быел райондашыбыз Олимп спорт мәктәбе директоры Рифат Револь улы Хисамов та мәртәбәле жюри алдында үз көчен сынап карыячак. Алдагы сюжетта без сезгә конкурсан хакында тулырак сөйләрбез. Рифат Хисамов Олимп спорт мәктәбе белән 2000 елдан бирле җитәкчелек итә. Спорт аны, ул спортны үз итеп, эштә кайнап, 17 ел вакыт сизелми үтеп тә киткән. Һәр эш көне менә шушы коллектив белән очрашып, яңа көнгә планнар кырудан башланып китә. Җитәкче хезмәткәрләрнең фикеренә карата игътибарлы, килеп туган һәр мәсьәләне бергәләп, түгәрәк өстәл артында хәл итәргә өйрәнгән алар. Коллективта дустана мөнәсәбәт, хөрмәт яшәгәне читтән караганда да ачык сизелә. Төрле спорт төры
буенча төзелгән уку программаларын, спорт түгәрәкләрен контрольдә тоту, кадрлар белән эшләү мәсьәләсен һәм башка санап бетергесез эшләрнең барысында Рифат Риволь улы ныклы күзәтү астында тота. Кечкенә яшьтән сәламәт яшәү рәвеше алып барганлыктан хезмәт биографиясын нәкъ менә шушы өлкәдә дәвам итү аңа җиңел бирелә. Өстәмә минем спортка мәхәббәт ул минем килдинде. Бәләкәй чактан ук мин шушы Саба районының урта мәктәбендә укганда мен үзем бик тоже шаңны яртайм, шаңны спортына каян киттем. Минем әти лыжнигы, мастер спорта Советского Союза. Ул бик күп еллар буе лыжа ярышы белән займасты һәм ул миңа тоже напутствие бирде инде. Улым шаңны шап спортсмен бул. Спортта йөрсәң югалмассың диде. Шуннан соң мин 8нче классны бетереп, Саба урта мәктәбен кирдем Нижнекамский нефтехимический техникумга укырга. Шунда инде 4 ел уку дәверендә мин Нижнекамск өчен лыжа чабып һәм шулай ук сразу бокска да йөри башладым. Нижнекамскида укганда лыжа ярышларын, бүтән нинди лыжа ярышлары бар, шунда мин бүтән ярышларда катнаштым һәм шушы бокс белән, лыжа белән займасы иткән дәвердә шушы техникумны, возможно, шушы благодаря шушы видларга бетереп чыктым дип әйтик. Шушы техникумны. Аннан соң инде мин сразу киттем армия сафларына, 2 ел буе Московской областының город Загорскида 2 ел буе служить иттем. Ул дәвердә мин инде бокс буенча тоже Московский военный округ өчен бокс ярышларына катнаштым. Анда 88 елда мин чемпион Московского военного округа булдым. Шунда инде минем бик каты кабынып китте. Желание бу бит белән заниматься итәргә. Башта Нижнекамскида башлаган идем, аннан соң шушы армияда уже шомарып Пермь малайлары белән дип әйтик, Мәскәү, бүтән Россиянең чын спортчылары белән бокс итеп чыктым мин заманда. Бу миңа бик каты этергеч бирде инде. Шуннан соң инде мин армия сафларын бетергәч Сабага кайттым. Аннан соң эшкә кирдем Саба район электрчелтәренә. Анда 2000 елга кадәр эшләдем. Шул дәвердә ул вакытта Саба районында әле спорт бик нык көч алмаган иде дип әйтик. 2000 елда рәхәтлек мин шушы Саба җегетләрен бокс буенча шушы подстанцияның Красный уголовында тренировать итеп Безнең күпме ярышка барып кайттык шунда. Но 2000 елда безнең инде ачылды шушы спортивная школа мәктәбе. Шунда мине директор итеп куйдылар. И параллельно мин инде тренер по боксу булып табынаштым. Саба спорт мәктәбендә бүгенге көндә 16 спорт төре белән 834 укучы шөгыльләнә. Ә менә йөзү бассейнына Сабалылардан тыш күрше Теләче, Кукмара, Балтач районы халкы да бик теләп йөри. Бер көнгә якынча 300ләп кешене кабул итә алар. Бер түбә астында тренажер залы да эшләп килә. Әлеге бинадагы чисталыкка, коллективта хезмәт куючыларның үз эшен намус белән башкаруына сокланмый мөмкин түгел. 2008 елда эшчәнлеген башлап җибәргән көннән бирле Монда да Рифат Хисамов җитәкчелек итә. Кайсы хезмәткәрдән сорама, барысы да аның бары тик уңай сыйфатларын аерып күрсәтә. Җитәкче буларак ул бик әйбәт кеше. Мин монда инде 2 ел эшлим. Бик әйбәт, һәр кешегә булышырга гына тора. Без аны бик уважаем, хөрмәт итәбез. Рифат Риволич безнең җитәкчебез, бик әйбәт кеше. Бөтен әйберне контрольдә тота. Бик таләпчән, җитди карый бөтен эшләргә, безгә аның эшләве рәхәт. Һәр вакыт нәрсә сорасаң шуңа уңай җавап бирә. Һәр вакыт рәхәт безнең эшләргә. Кешеләр күп йөри, яраталар, бездә чиста, яхшы. Җитәкчебез инде үзебез шунда инде. И действительно, наш руководитель – это настоящий лидер не только в нашем коллективе, но и во всем районе. Мне лично так кажется, что наш руководитель
Хисамов Рифат Григорьевич самый лучший руководитель. Менә аның кул астында эшләүе рәхәтме, җиңелме? Надо отметить, что наш руководитель строгий, но справедливый. И ко всем сотрудникам он может найти свой подход, всегда поддержит, всегда поможет, никогда не откажет в помощи. 2002 елда ачылган Соба спорт комплексы сәламәт яшәү рәвешен үз итүчеләр өчен чын мәгънәсендә яраткан урынга үрелде. Тапшыруыбыз героеның кул астында өр-яңа коллектив, яңадан-яңа спорт түгәрәкләре барлыкка китерелде. Яшьләр көрәш, самбо, дзюдо, бокс, өстәл теннисы һәм башка күп төрле спорт төрләренә төшенәләр. Кадрлардан күренгәнчә, җиңүләре дә санап бетергесез. Шулай ук мәдәни күңел ачу чараларының кайберләре дә нәкъ менә шушы спорт комплекста уздырыла. Үз сүзендә тора торган кеше, бөтенесен булдыра торган. Нәрсә сорасак та бөтенесендә яхшы якка әйтә торган кеше. Монда күп эшләмәсәм дә, Рифат Раулевич белән бик оңай эшләр алып барабыз. Безнең спорт комплекста бик күп чаралар үткәрелә. Шушы чараларга җитәкче Рифат Григорьевич бик җаваплы карый. Безгә моны бик өйрәтә. Бик зур рәхмәт. Аллага шөкер, бер коллектив белән дустат эшлибез. Рифат Григорьевич тәҗрибәле, үзенең педагогик осталыгын камилләштереп торучы тренер. Аның тарафыннан оештырылучы бокс түгәрәгенә дә яшьләрне һөнәри осталык белән җәлеп итә белә. Яңа алымнар, бокс төренең үзенчәлекләре белән яшьләр теләп кызыксына. Алай гына да түгел, кайберләре чын профессиональ югарылыкка күтәрелеп, җиңүче исеменә лаек булды. Рифат Хисамовның укучылары арасында 6 спорт мастерына кандидат, бокс буенча 1 спорт мастеры бар. Россия чемпионы исеменә лаек булган Дилүс Фатхуллин, Татарстан Республикасы чемпионы булган Нияз Нигъматҗанов, Айрат Хисамов, Айдар Бекбаев, Азат Валиуллин һәм башка спортчыларны атап үтәргә мөмкин. Бокс түгәрәгенә кызлар да бик теләп йөри. Аларның уңышлары да мактап сөйләрлек. Яхшы җитәкче, идеаль тренер нинди булырга тиеш дигән сорауга да җавабы әзер аның. Иң беренче руководитель дебетигне үзенең эшен отыйда бирә тишинде җебеннән инәсенә хатык дебетик. Чтоб бүтән спорт бит ул бик четекләй бер. Аның бик күп ни бар. Техникалары бар дигән көчләнгән булмый. Аның һәр биттә үзенең техникасы бар, үзенең рәте бар. Аны белергә кирәк. Бүтән нәрсә тора шу руководителдә инде. Спорт өлкәсендә ирешкән уңышлары өчен бирелгән мактау грамоталары, рәхмәт хатлары, кубоклар санап бетергесез. Аның бит һәрберсендә күпме хезмәт, тырышлык бар. Казан шәһәрендә 27нче җәйге универсиаданы, Сочи шәһәрендә 22нче кышкы олимпия һәм 11нче паралимпия уеннарын уздыруда керткән өлеше өчен Россия Федерациясе президенты Владимир Путин исеменнән тапшырылган истәлек медале. 2014 елның иң яхшы директоры номинациясында Татарстан Республикасының спорт һәм яшьләр эшләре министрлыгының дипломы тапшырылу. Узган ел Татарстан Республикасында физик тәрбия һәм спорт үсешенә керткән өлеше өчен мактау билгесенә, бу елның гыйнвар аенда Соба муниципаль районының алтын билгесенә ия булуы, булар барысы да үз эшенең остасы, спортта лидер икәнлеген күрсәтүче фактлар һәм иң күңелле вакыйга Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миннеханов указы нигезендә Рифат Хисамовка Татарстан Республикасының атказанган физик культура хезмәткәре исеме бирелү. Тырышлык куйган һәр хезмәтнең нәтиҗәсе менә шундый куанычлы, уңышлы булырга тиеш. Һәм менә шушы шатлыклы мизгелләрне бүлешергә, уңышка таба атлаганда терәк, таяныч булырга кешегә гаилә, аның җылы учагы кирәк. Героебыз бу яктан да бик бәхетле. Тормыш иптәше Гөлнар ханым белән үзләре кебек акыллы кыз тәрбияләп үстерәләр. Алсу бүгенге көндә Олимп спорт мәктәбендә методист булып эшли. Үз эшен намус белән, югары сыйфат өчен башкаручы кешеләр булганда, районыбызда спорт үсеше тукталмый алга барыр дигән ышаныч яши. Кеше күңеленең иң югары ноктасы кешеләрне, хезмәтне ярату. Безнең героебызга да шушы сыйфатлар югары үрләргә менеп, халык мәхәббәтен яуларга ярдәм иткәндер мөгаен. Аллаһ тарафыннан бирелгән гомерен башта үз балаларын, аннан соң оныкларын, оныкчыкларын тәрбияләүгә багышлаган Олы Кибәче авылында яшәүче Әминә бигә шушы көннәрдә 90 яшь тулды. Аның сабырлыгы, зирәк зихене, үткән фикере һәм киң гыйлеме бар кешегә дә үрнәк булып тора.
Юбилярыбыз Әминә Гыйләҗетдин кызы Олы Кибәше авылында 8-нче төпчек бала булып дөньяга килә. Бик яшьли әти-әни мәхәббәтеннән мәхрүм кала. Әминә бигә уракка төшәргә, урман кисәргә һәм башка бик күп авыр хезмәтләр башкарырга туры килә. Тырышның авыр шаклары булды. Мен сугыш вакытына эләктем беренче еллардан ук. Яшьтән колхозда эшләдем. Уракка сыгып, бөтен колхоз өчен эшләдем. Шушы авылда торып, бүтән җирләргә китмәдем мин. Урак урасымны, сугасымны, нинди эшлә булса да эшләдем. Бер ничә еллар механизаторларга шушы тормышта аш пешердем. 2 мәртәбәдә пешергән чакларым булды. Аннан соң кайда булса шуны эшләдем. Аннан соң 8 ел халыклардан, авыл халкыннан сөт җыеп, икшелмәдә май заводына ат белән сөт тапшырдым. Калган жакка бу соңгы елларда 10 ел умартачылыкта ярдәмче булып эшләдем. Әминә әби 21 яшендә Габдрахман исемле егет белән тормыш корам. Бер артлы дөньяга 3 малай ава салам. Кызганыч, ире дә, балалары да гүр ияләрем. Бүгенге көндә юбилярыбыз килене Кәүсәрия ханым белән 44 ел бергә тату гомер кичерә. Кайнанам белән бик әйбәт гомер иттек. Аллага шөкер. Ул да сабыр булды, мин дә сабыр булдым инде. Балаларны бергә үстердек, матур итеп, укыттык инде. Өчесенә дә югары белем бирдек. Аллага шөкер, исән сау эшләрендә эшләп торалар. Хәзерге көндә бик әйбәт яшәдек. Кайнанам үзе дә бик әйбәт булды. Ак әби бар кайгысын эченә йотып, бар көчен оныкларын аякка бастыру өчен куя. Төп йорттагы 3 оныгының да бүгенге көндә югары белемле укытучылар булу белән дә алар әбиләренә бик рәхмәтле. Бүгенге көндә юбиляр 5 оныгы, 9 оныкчыгының шатлыгына куанып яши. Без әй белән бик дус яшәдек. Ул минем һәрвакыт киңәшчем булды. Мине күп эшкә өйрәтте. Безнең әби бик зирәк акыллы. Тирән фикер йөртә торган кеше. Логик фикер итәргән кеше. Бик күп эшләр эшләгән үз гомерендә. Шуңа күрә бик күп тормыш тәҗрибәсе бар. Әби инде бер эшендә курыкмаган. Мәсәлән, Кибәш турында чыккан китапларда әби турында язылган өлешләре бар. Әбигә инде иң беренче чиратта саулык сәламәтлек дисем килә. Әби инде ул күп борчулар, кайгылар күргән кеше. Киләчәктә инде мондый әйберләр безне читләп үтсен иде. Саулык сәламәтлек дим, авыртмасын. Һәрвакыт шундый зирәк акыллы, безгә киңәшләрен биреп, әле күп еллар яшәсен иде. Бүгенге көндә инде әбиебез бик бәхетле карчык. Аллаһ Тәгалә инде бик күп сынауларда әзерләгән яшь вакытында, ләкин ул шул сынауларны үзенең сабырлыгы аша җиңеп, безгә инде ул менә әби дә булды, апа да булды, әтине дә алмаштырды, без үзебез әтисез үстек. Без әтисезлекне сизмәдек әби аркасында. Ул әниебез белән дә инде бик матур гомер итте. Алар инде ана белән кыз шикелле яшәделәр. Инде менә 40 елдан артык бергә яшиләр. Әбиебезнең мин бер вакытта да тик торган хәтерләмим. Ул бик җитез, бик тәвәккәл, бик батыр, бик әйбәт, бик бала җанлыклы шундый әби булды инде. Менә Аллаһ Тәгалә инде бу көннәрне күргән насыйп итте. Без инде бик бәхетле шундый әбиебез булганга. Ул безнең психолог та, ул инде кайгыларың да булса, ул юатып җибәрә һәр вакытта да, көч исти. Аның укыган дугалар безгә һәр вакытта ярдәм итә. Менә без өчебез дә югары белемле укытучылар бүгенге көндә. Безнең укытучылыгыбыз әбиебезнең өлеше бик зур. Ул безгә инде һәр вакыт ярдәм итте. Һәр яктан да бүгенге көндә бик бәхетле Аллаһка шөкер әбиебез. Без яны һәр вакыт җыелабыз, бик яратабыз. Аллаһ Тәгалә таба да инде әни белән шулай һәрберебез бергә озак яшәсәк иде Алла бирсә инде. 90 яшькә җитүнең сырын юбилярыбыз Әминә әби хезмәттән күрә. Эштән курыкмасаң, тырышсаң, бар да була ди ул. Без аңа алга таба да саулык, сәламәтлек, бәхетле картлык телибез. Бүген сезгә җиткерәсе яңалыклар шулар иде. Саба дулкыннары телевидениесе үз эшен алга таба дәвам итә. Рекламадан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.
больше. Первый раз в незнакомом городе? Срочно нужна новая сим-карта? Хотите подарить не только новый телефон, но и новый номер? А вы уверены, что покупка сим-карт без оформления договора является безопасной? При покупке сим-карты без оформления договора вы не застрахованы от бесконтрольного списания денежных средств, закрытия вашего счета в любой момент, отсутствие возможности смены тарифа и оператора. И до вас эту карту могли использовать в противоправных действиях. Всегда покупайте сим-карты в официальных салонах связи. Оформление договора занимает всего пару минут. Договор с оператором связи – ваша защита и безопасность. Ходить устал? Иди на портал. Экономьте свое время. Пользуйтесь порталом госуслуг Татарстана. На сайте работает 240 быстрых и удобных сервисов. Вводите показания счетчиков и оплачивайте услуги ЖКХ. Подавайте заявление на постановку ребенка в детский сад и отслеживайте статус заявки. Оплачивайте услуги детского сада. Проверяйте оценки ребенка в электронном дневнике и пополняйте карту школьного питания. Записывайтесь на прием к врачу, оплачивайте налоги и штрафы за нарушение правил дорожного движения. Сотни тысяч людей ежемесячно получают электронные услуги и экономят время с порталом госуслуг Татарстана. Присоединяйтесь к нам также с помощью мобильного приложения. Часто реклама кредитов и займов выглядит очень заманчиво, но она не всегда бывает честной, потому что недобросовестные рекламодатели могут умалчивать о скрытых комиссиях, процентных ставках и гарантиях. ФАС предупреждает, вводящая в заблуждение реклама противозаконна. До сих пор ходите на почту или в банк, чтобы оплатить услуги ЖКХ? Воспользуйтесь мобильным приложением госуслуг Татарстана. Вводите данные счетчиков, оплачивайте услуги ЖКХ без комиссии, настройте автоплатеж и другие сервисы. Экономьте время и деньги. Быстро оплачивайте электронные услуги через мобильное приложение и портал госуслуг Татарстана. Современные дети пользуются мобильными телефонами не только для того, чтобы звонить и писать СМС. Игры, фотографии, поиск и получение информации. И как все родители, мы переживаем и волнуемся за своих детей. А нашим родителям, конечно, нужен телефон, чтобы совершать звонки и писать СМС. Они не играют в игры, но иногда с их телефонами происходит странное. И в самый неподходящий момент наши близкие могут оказаться без связи. Абонент временно заблокирован. Сумма на вашем счете недостаточно для совершения исходящих вызовов. Привет, бабушка, привет, дедушка. А вот и девочки, а мы вас заждались. А что такое контент-услуги? Контент-услуги – это платные подписки на различную информацию, курсы валют, погоду, полезные советы и многое другое. Если вы хотите контролировать расходы на мобильную связь, обратитесь в любой салон вашего оператора и разделите счет. Платите отдельно за услуги связи и отдельно за контент-услуги. Разные договоры на мобильную связь и контент-услуги – защита вашего бюджета. Вы контролируете ваш телефон, а не наоборот.